Ничә сум тора бәрәңгегез? Фирая Габдилхакова бәрәңге алырга дип базарга килгән кибеттә килограммы 100 сум ди. Бик каты сизәбез, особенно быел. Быел бик каты кытырып үсте, ул шөгендерләр, кишерләр ганәмәттә кыйбат кибеттә. Менә базарга чыккач әле әзрәк булса күңел күтәрелде. 10 сумга булса кимерәк. Чуваши продают 80-100 рублей за килограмм, то Краснодар 45-50 рублей. Күрше чуашларда да кырылык бәрәңге аз, шуңа кыйммәт диләр. Быел Краснодарныкын 45-50 сумга табарга була, кишер әле дә алтын бәясендә 100 сум. Я считаю, что это дорого. Особенно для многодетных семей, ну как бы это накладно. Конечно, чтобы бара, но это да, тяжело. Конечно. Бәяләр бәрәңге белән шигендергә генә түгел, җиләккә дә күтәрелгән. Мәсәлән, элек кара җиләкне 200-250 сумга сатып алып булса, хәзер 300-350 сум. Шулай ук шия дә 2 тапкырга диярлек кыйммәтләнгән. Вакларын 150 сумга сатсалар, менә шушындый өреләрен 200 сумга. Моның сәбәбен бүген авыл хуҗалыгы министрлыгында аңлаттылар. Үзебезнең складларда бу вакытка яшелчә бетә. И всегда в этот период месяца 2. Бу чорда без бәрәңгене һәр вакыттагыча көньяк төбәкләрдән сатып ала идек. Әмма пандемия һәм башка кыенлыклар аркасында яшелчә керткәндә тоткарлыклар килеп чыкты. Алар 2 атнадан хәл ителәчәк. Шул вакытта бәрәңге дә арзанайыр дип көтелә. Сентябрьдә ярминкәләр башланганда яшелчәне кулай бәядән сатып алырга мөмкин. Хәзер авыл хезмәтчәннәре терлеккә азык әзерләү белән мәшгуль. Вәзгыять киеренке ди министр. Быел печәнне чит төбәкләрдән сатып алырга туры килә. Все районы. Бүген барлык районнарда да терлек азыгын чит төбәкләрдә әзерлиләр. Поставщиклар белән килешүләр төзиләр. Төп максат хәзер терлекнең баш санын саклау. Хуҗалыклар шуның белән мәшгуль. Кырылык аркасында республиканың Чүпрәледән кала һәр районында гадәттән тыш хәл кертелгән, иң нык зыян күргән хуҗалыкларга финанс ярдәм каралган. Терлек сатып алу, мини-фермалар төзү һәм аларны саклап калу өчен республика бюджетыннан быел 416 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Шуңа кибеттәге сөткә бәя артмаска, ә авылда сатып алу бәясе төшмәскә тиеш. Айгөл Бәдретдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.